Башкалабызның Россия минем тарихы мультимедиа тарихи паркында республика шәхесләре Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев дигән күргәзмә ачылды. Интерактив күргәзмәдәге фото һәм видео материаллар Минтимер Шәймиевның президент вазифасындагы иҗтимагый, сәяси, мәдәни, икътисади эшчәнлеге, аның республика үстерүдәге роле, халыкара хезмәттәшлектәге уңышлары белән таныштыра. Республиканың беренче президенты биографиясын барларга Татарстан язмасының бүгенге вакыйгаларында катнашучылар җыйналды. Күргәзмәне ачу тантанасында Минтимер Шәймиевның үзе генә юк иде. Шәхси тыйнаклыгы сәбәпле ул тантанада катнаша алмады, дип ассызыклады Татарстан парламенты башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин. Ә президент адресына мактаулар, хөрмәтләү сүзләре күп яңгырады. У него всегда было и есть самое ценное для политика – доверие и поддержка населения, авторитет и уважение коллег и оппонентов, независимо от их национальности, вероисповедания, возраста, профессии или идейных убеждений. Вспоминаю известную фразу, сказанную премьер-министром Столыпиным в Государственной Думе: «Им нужны великие потрясения, нам нужна великая Россия». Күргәзмә Минтимер Шәймиевның гаять зур фидакарьлеген чагылдыра. Икътисадны күтәрүдә, республикада гармонияны булдыруда, федераль үзәк белән мөнәсәбәтләрне җайга салуда 90-нчы еллар киеренке булды. Беренче президентның эшчәнлеге бик авыр шартларда башланды, әмма уларны горур, лаеклы узды. Минтимер Шәймиев авыл хуҗалыгы институтын инженер-механик белгечлеге буенча тәмамлый. Башта һөнәре буенча эшли, авыл хуҗалыгы предприятиесен җитәкли, соңрак тармак министры була. 80-нчы елларда дәүләт хезмәтендә, соңрак югары совет рәисе булып эшли. 91-нчы елда Татарстан тарихында беренче президент була. Тик ул бер кашанда җирдән, кешеләрдән аерылмады. Тынгысыз җаны кырларга, шәҗүлек җирләренә тартты. Татарстанның һәр районда яшәүчеләр белән очрашты. Минтимер Шәймиевның уңышлар сирренең нигезе кешеләрне яратмыйсың икән, хакимияткә барма дигән гыйбарәдә ята. Республиканың төп хәзинәләре, яңадан торгызылган Зөя һәм Болгар шәһәрләре. Минтимер Шәймиев президент вәкаләтләрен тапшыргач, шушы мөһим эшләргә алынды. Кешеләрнең нинди милләттән булуларына, нинди дин тотуларына карамастан, рухи гармония булдыру өчен армый-талмый эшләде һәм эшләвен дәвам итә. Кешеләр аның ышанычын яулады. Бергәләп тарихи бай мирас торгызылды. Минтимер Шәймиев яңа проект Татарстанда күп телле мәктәпләр ачу һәм үстерү башлангычы белән чыкты. Балалар бер юлы берничә телне өйрәнә һәм бу символик мәгънәгә ия. Зирәк акыллы, алдан күрүчән, кыю фикерле Минтимер Шәймиев кешеләрнең үзара аралашып, үзара ярдәмләшеп яшәвенә ирешергә омтыла. Фарис Мөхәммәтов, Эльмира Җәләева, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.